Әфганстанда журналистлар сугышчыларның 14 июньдә үтәчәк икенче тур президент сайлауны үзү планнары белән танышу өчен үзәктән ерактагы Нуристан вилаятына китте. Вилаят башлыгы Хафиз Абдулкаюм әйтүенчә, төбәктә Лашкари Таиба төркеменең битлекле 150ләп сугышчысы гысьянчылар өчен күнегүләр үзәге булдырган. Аның әйтүенчә, нигездә Пакистаннан торып эш итүче бу төркем сугышчылары шулай ук төбәктә берничә әфган Талибан җитәкчесен үтергән. Таҗикстан башкаласы Дүшәмбедә Таҗикстан тышкы эшләр министры Сиражетдин Аслов Әфган тышкы эшләр министры Зирар Әхмәд Усман белән очрашты. Ике дипломат икътисади мәсьәләләр, иминлек һәм төбәктәге сияси хезмәттәшлек турында сөйләште. Таҗикстанда 3 көнлек сәфәр барышында Әфган вәкилләре президент Имамали Рахмон һәм икътисад министры белән дә очрашачак. Казакстанда апрель чыгарылышын Адольф Гитлерга багышлаган Жулдыздар отбасы Аныс Адам журналы баш мөхәррире Жарылкап Калбайны мәхкәмә хөкем итү башланды. Калбай журнал Гитлерга багышланган булса да, төп максат аның мирасын тәнкыйть карашы аша уздыру иде ди. Калбайга каршылар исә аны наци Германиясе җитәкчесенең карашларын пропагандалауда гаеплей. Харьялар қазақ тіліндегі және барлығы негізінен орыс фамилиядағы адамдар. Шулай ук Казакстанда соңгы берничә көндә бәрәңге бәяләре күтәрелеп, узган айдагы белән чагыштырганда 70% чамасы артты. Рәсмиләр бәянең кисәк артуын бәрәңгене Русиядән һәм Пакистаннан кертү зарурлыгы белән аңлата. Кулланучылар исә нигә моңарчы үз халкына җитәрлек бәрәңге үстерә алган Казакстан аны читтән кертә башлый дип аптырый.